Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Бөтен дөньяны, бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең киң рәхмәте белән, иксез-чиксез ризыклары белән, нигъмәтләре белән тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһу Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмед-сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Мөхтәрәм, газиз булган мөэмин, мөселман кардәшләрем, Әссәләмү аләйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Аллаһ Тәгаләнең сәламнәре, рәхмәтләре һәм бәрәкәтләре булса иде сезнең һәрбарчаларыгызга да. Аллаһ Тәгалә һәрбарчаларыбызга да файдалы гыйлемнәр алуны насыйп итсә иде. Моны файдалы гыйлемнәрне инде җәмәгать шушы сөйләүчегә дә, мине тыңлап торучыларга да насыйп итсә иде. Чөнки аның җимеше шул, галган гыйлемнең җимеше, ул шуның белән гамәл кылу һәм шуның җимешнең, әлбәттә, төрлесе була, ачысы да була, татлысы да була. Монысы инде ничек синең тырышлыгыңа карап, каравыңа карап, Без инде җимешләребез татлы булсын дип, дөньяда да, ахирәттә дә Аллаһ Тәгалә бирә торган шушы җимешләрнең татлыларына ирешү өчен инде бөтен көчләребезне куярга тиешлебез. Җәмәгать, бүген сезнең өчен тәкъдим итә торган дәрес, бүген тема Аллаһ Тәгаләне ярату дип атала. Аллаһ Тәгаләгә карата мәхәббәт. Безгә ул сүз яхшы таныш. Аллаһка карата мәхәббәт дигәнне, бәлки, күбебез аңлап бетерми торгандыр. Аллаһка ышану дигән сүзне күбрәк ишетәбез. Ләкин, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләне яратырга да кирәк. Аллаһ Тәгаләне яратмаган очракта бу иман булмый. Аллаһ Тәгаләне ярату, мәхәббәт, ул безнең җимешнең төше шикелле, аның эчке ягы. Аллаһ Тәгалә Коръәндә Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Бу аят Маида сүрәсенең 54 нче аяте. Аллаһ Тәгалә әйтә, Мән яртәддә минкум ган динихи, фәсәүфә яътиллаһу бикаумин юхиббухум вә юхиббунаху, ди. Әгәр дә сезнең арагыздан берәү динен ташлап, исламны ташлап, артка таба чигенсә, иртәддә, Артка таба чигенсә, безнең татар халкында мөртәт дигән сүз бар, и мөртәт дип әйтәләр. Ягъни мөртәт ул шушындый куркыныч диннән киткән, динен ташлаган кеше дигән сүз инде ул, артка таба чигенгән кеше. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә сез, ди, динегезне ташласагыз, ул вакытта мин, ди, шушындый халыкны китерермен, ди, сезнең урыныгызга. Ул халык урынында, ди, башка халык булыр, ди. Нинди халык икәнлеген Аллаһ Тәгалә әйтә. Юхиббухум вә юхиббунәһу. Аллаһ Тәгалә аларны ярата торган булыр, ди. Вә юхиббунәһу, һәм ул халык Аллаһ Тәгаләне ярата торган булырлар, ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә мине ярата торган кешеләрне китерермен, ди. Мин аларны яратырмын, һәм алар да мине яратырлар, ди. Сез, җәмәгать, барыгыз да беләсез. Без инде мәхәббәт турында әгәр дә берәрсе сөйләсә, сөйләшә башласа, сөйләсә, ул мәхәббәт бит инде ир белән хатын арасындагы мәхәббәт дип күз алдына килә инде һәрвакытта. Ләкин бу бу ир белән хатын арасындагы мәхәббәт булмаса да, анда да ике яклы булырга тиешле мәхәббәт. Әгәр дә бер як кына ярата торган булса, ул вакытта җәмәгать күңел тынычланмый. Безнең күңелебез тынычланырга тиешле. Без Аллаһ Тәгаләне яратырга һәм Аллаһ Тәгалә безне яратырга тиеш. Ягъни Аллаһ Тәгалә безне яратсын өчен нәрсә эшләргә? Менә бу безнең дәресебез шунарга багышлана. Безнең арабызда, мәсәлән, беребез дә мин Аллаһ Тәгаләне мине яратуын теләмим дип беркем дә әйтмәс, мөгаен. Аны мин дә әйтмим, аны сез дә әйтмисез. Аллаһ Тәгаләнең яратуын телибез. Димәк, әгәр Аллаһ Тәгалә безне яратса, котылдың дигән сүз. Ләкин аның өчен без яратырга тиешлебез аны. Ә инде әгәр дә без хәзер дәгъва кылсак, ягъни дәгъва дигән сүз инде без претендовать итсәк, Аллаһ Тәгаләне без яратабыз дип, Аллаһ Тәгалә аның шартларын куя. Мине яратасызмы? Мине яратсаң, менә син шуны эшлә. Мәсәлән, әгәр дә бер егет дип әйтик инде, бер кызга өйләнергә теләсә, ул анардан сорый, син миңа нәрсә бирә аласың? Синең нәрсә бар? Менә миңа шулай бер кирәк, болай бер кирәк, мәсәлән. Әйе, дөньяда, тормышта ансыз да бармый. Бу инде мисал гына, җәмәгать, мисал гына. Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләгә мисал китерү, ул әлбәттә бу әйберләр белән мисал китерү бик туры да килеп бетми торгандыр бәлки. Ләкин аңнар өчен инде без мисаллардан мисаллар китереп аңнарга тиешлебез. Әгәр дә, мәсәлән, егет бик каты кызны яратса, ул кыз анарга әйтә, менә син миңа, исламда бит инде мәһәр дигән әйбер бар, менә шушы мәһәрне миңа син бир, миңа бирергә ризамы? Ул егет әйтә, риза, риза, мин, алар бит инде күктәге айны да алып бирергә ризалар бит инде. Ягъни, әгәр дә ул кеше инде бик каты яратса инде, ул анарга риза була. Менә җәмәгать, әгәр дә син Аллаһ Тәгаләне яратасың икән, Аллаһ Тәгаләне яратсаң, ул кеше бөтен нәрсәгә әзер була. Без анарга мисалларны да инде ишеттек. Ибраһим алейһиссәлам белән, мәсәлән, Ибраһим алейһиссәлам Аллаһ Тәгаләне нык чын ярату аркасында Аллаһ Тәгалә аның үзенә баштан бала бирми, аннары соң ул бала биргәннән соң Аллаһ Тәгалә бала биргәч, ул баланы корбан итәргә куша бит инде. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен ул әзер була, чөнки ул баласын яратса да, Аллаһ Тәгаләне күбрәк ярата. Әзер була, ләкин Аллаһ Тәгалә аны әлбәттә сыный гына, сез аның тарихын беләсез. Аллаһ Тәгалә малаен чалдырмый, расладың ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләне яратмыйча моны эшләп булмый берничек тә. Кайбер кеше әйтергә мөмкин, без бит Аллаһ Тәгаләне күрмибез, ничек итеп Аллаһ Тәгаләне яратырга була? Ничек аны яратырга була дип. Минем монарга шулай ук бер мисал китерәсем килә. Әгәр дә кешенең ерак бер илдә, мәсәлән, ерак бер илдә, әйтик, Америкада дип әйтик инде, яки аннан да ерак дөньяның бер читендә каядыр. Без бер вакытта да күрмәгән бер туганыбыз яши, мәсәлән. Бер вакытта да күрмәгән. Ул инде монда яшәмәү аркасында безнең телебезне дә оныткан, мәсәлән. Шушылай дип күз алдына китерик. Һәм ул безне онытмый үзе. Безнең монда яшәгәнебезне белә, туган икәнлегебезне белә һәм үзенең юмартлыгы белән бер туктаусыз безгә, мәсәлән, әйтик инде, ай саен безгә җибәреп тора, күчтәнәчләр җибәреп тора гел. Киемен дә җибәрә, ризыгын да җибәрә, посылкаларын сала, акчасын да бирә һәм хатлар җибәреп тора. Хәлләрне сораша. Күрәсем килә дип әйтә, мәсәлән, сезне бик каты күрәсем килә. Мин сезне бик яратам ди, хөрмәт итәм ди, сезнең белән күрешәсем килә ди, ләкин күрешеп булмый ди. Ягъни еракта торуы аркасында инде. Менә җәмәгать бу мисалдагы шикелле Аллаһ Тәгалә безне күрә, безне күрә. Ләкин без аны күрмибез. Аллаһ Тәгалә безгә көн саен безгә ризыкларны биреп тора. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безне бер генә мизгелгә ташласа, безнең дөньяда тормышыбыз туктар иде. Аллаһ Тәгалә әйтә үзе турында. Куллә яумин һуа фи шәън фәби әйи әләи раббикума тукәззибән. Эй кешеләр һәм җеннәр ди. Мин сез э, мин сезне ди ризыкландырып торам ди, нигъмәтләремне биреп торам ди. Кайсы нигъмәтен аныкы түгел дип әйтерсез ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Сорый бездән. Аллаһ Тәгалә һәр көнне эштә ди. Безне карап, ризыкландырып, тәрбияләп тора Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Менә шушы туганыбыз безгә бер дә күрмәгән туганыбыз бер туктаусыз ризыкларны җибәреп тора, күчтәнәчләрен җибәреп тора һәм без аны ярата башлыйбыз үзебездә. Бик күрәсебез килә ул туганыбызны. Кайчан күрешербез икән дип көтеп торабыз. Күргәнебез дә юк, җәмәгать. Күргәнебез дә юк. Ләкин без аны ярата башлыйбыз. Ни өчен ярата башлыйбыз? Үзегез беләсез, ник яратканны. Чөнки ул безгә гел изгелек итеп тора. Ул безнең телебезне дә белми. Безнең э, телдә сөйләшә дә белми. Аның җибәргән хатлары да без кешедән укытабыз. Мәсәлән, мисал Коръән. Аллаһ Тәгалә безгә хат җибәргән. Җиденче кат күкнең иң өстеннән җибәргән хат үзенең пигамбәре аша. Эй, минем бәндәләрем, ди, менә сезгә, ди, туры юлны күрсәтә торган китап, ди. Менә шуның белән гамәл кылыгыз, ди. Әгәр дә безнең шушы ерак җирдә яши торган туганыбыздан бер хат килеп төшсә, шушы хатны без Укый белмәсәк, укый белүчене эзләп табабыз да, кардәш, туган, кил әле монда, менә минем ерак җирдән, әллә кайлардан миңа күчтәнәчләр җибәреп тора торган, булышып тора торган кардәшем хат җибәргән, шушы хатны әйдә әле миңа укы әле, укып бир әле, дип, Сорыйбыз. Һәм әгәр дә ул килсә безгә, андагы телдәге шушы хатның эчтәлеге белән таныштырмаса, укып кына бирсә, безгә мәгънәсен аңлатмаса, бездән, безгә бит анардан файда юк, шулай бит? Без, димәк, Аллаһ Тәгаләне ярата торган кешеләр, аның җибәргән хатын, хатны, аның җибәргән шушы телеграммасын без яратып укырга тиешлебез. Һәм ул гына да түгел, яратып укырга гына түгел, ул хатта нәрсә язган, шушы хатның эчтәлеге белән яхшылап танышып, шушы туганыбызның үтенечләрен үтәргә тиешле булабыз. Җәмәгать, әле ул кеше безнең бит инде ерактан, еракта яши ул, ерактан килгән аның хат. Ул безнең ярдәмебезгә мохтаҗ түгел. Аллаһ Тәгалә дә безнең ярдәмебезгә мохтаҗ түгел. Безнең гыйбадәтебезгә мохтаҗ түгел. Ләкин ул үзенең рәхмәте белән, Кәрим дигән сыйфаты белән ул безгә юл күрсәткән. Һәм менә әгәр дә бер бәндә Аллаһ Тәгаләне мин яратам дип әйтә икән, ул э, шушы э, Аллаһ Тәгалә җибәргән китап белән гамәл кылырга тиешле. Һәм без шуны аңлыйбыз. Әгәр дә без инде берәр кешене яраттык икән, без инде бая ир белән хатын, мәсәлән, егет белән кыз, әгәр дә берсен берсе яратсалар, э, алар инде бер-берләренең э, үтенечләренә колак салалар. Мәсәлән, Мин мисаллар китердем инде, мисаллар э, э, мисаллардан яхшы аңлашыла. Мәсәлән, яраткан кешең өчен дөньядагы кеше яраткан кешесе өчен вакыт таба. Тәүлек әйләнәсендә 24 сәгать вакыт, менә шушы 24 сәгать вакыт эчендә яраткан кешең, мәсәлән, шалтыратса, сине чакырса, Бөтен эшеңне калдырып, йоклый торган булсаң, йокыңны да бүлеп, тизрәк чабасың аның янына, нәрсә булды икән дип. Ягъни бу синең күңелеңә рәхәтлек бирә, чөнки син аны яратасың. Димәк, беренче, без әгәр дә яратабыз икән, яратсак, Аллаһ Тәгаләне яратсак, ул вакытта аның өчен, әлбәттә, вакыт табабыз. Аллаһ Тәгаләне яраткан кеше үзенең ризыгыннан баш тарта. Рамазан аенда Аллаһ Тәгалә көн буе, кояш баеганчыга хәтле, ризыктан, эчемлектән, мөнәсәбәтләрдән, ир белән хатын мөнәсәбәтләреннән тыелып тор диде. Аллаһ Тәгаләнең сүзен тыңладык һәм уразага кердек. Бу ярату. Бу Аллаһ Тәгаләне ярату. Аллаһ Тәгалә әйтте, 5 тапкыр намаз укы диде. 5 5 тапкыр, бер тапкыр димәде. Без аның өчен вакыт табабыз. Нинди генә эштә эшләсәң дә. Син кырдамы син, комбайндамы син, син станок артында басып торасыңмы, табибмы син, шахтермы син, яки самолетта очасыңмы син, яки машинист, кайда гына эшләсәң дә, син аның өчен вакыт табасың. Ни өчен? Чөнки син Аллаһ Тәгаләне яратасың. Менә бу җәмәгать беренче мисал. Без менә шушы мисалларны сөйләгән вакытта гел яраткан кешебезне күз алдына китерик. Икенче мисал. Яраткан кешеңнең ачуын китерәсеңме? Дигән мисал уйладым мин сезнең өчен. Яраткан кешеңнең ачуын китерәсеңме? Сөйләгән вакытында, сөйләгән вакытында, мәсәлән, сөйлисең һәм син беләсең, бу сүзне әйтсәм, аның ачуы киләчәк һәм син аны беләсең дә туктыйсың ул сүзне әйтүдән. Ягъни ул сүзне әйтмисең. Ул яратмый ул сүзне әйт, әйтүеңне яратмый һәм син туктыйсың. Ярат, яратканга күрә туктадың. Ул әйтәсең, ул сүзне әйтәсең килсә дә әйтмисең, чөнки ул сүз аның хәтерен калдыра. Шуның өчен бу кеше тыела андый сүзләр сөйләүдән һәм шулай ук эшләүдән. Әгәр дә синең яраткан кешең синең нинди дә булса бер эшеңне яратмый икән, ул эшеңне син калдырасың. Җәмәгать хәләл һәм харам. Коръәндә Аллаһ Тәгалә тыйды, бусы ярый диде, бусы ярамый диде. Һәм без Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен бу эшләрне эшлибез, боларыннан тыелабыз. Өченче, яраткан кешеңнең дошманын яратып буламы, юкмы? Менә әгәр дә синең дустың бар, бик нык яратасың бер кешене, һәм син ул дустыңның дошманын беләсең, һәм ул дошманын белән дуслашып китәсең. Синең дустың, әлбәттә, монарга рәхмәт әйтмәячәк инде. Шулай ук Аллаһ Тәгаләнең дошманнары бар, Аллаһ Тәгаләнең яратмаган кешеләре бар. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин яратмаган кешеләр белән дуслашма, ди. Ягъни Аллаһга каршы килә торган, Аллаһны сүгә торган, пәйгамбәрне сүгә торган, Коръәнгә ышанмый торган кешеләр, алар Аллаһ Тәгаләнең дошманнары. Димәк, без аларны белсәк, алардан без ваз кичәргә тиешлебез. Ягъни аларны дус күрмәскә. Югыйсә бу безнең Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең ачуын китерә. Дүртенче мисал. Яраткан кешең өчен йокыңны бүләсеңме? Бик каты йокың килә. Бәлки йоклап та ятасыңдыр. Сиңа шылтыраталар, син әйтәсең яраткан кешеңә. Без үзебез дә алай әйткәнебез бар. Әгәр дә ул кешегә, кешене бик яратабыз һәм ул безгә бик якын булса, әйтәбез без анарга. Телефон номерын бирәбез дә, дустым, кайчан телисең, шунда шалтырат. В любое время суток. Ул рәхмәт әйтеп ала инде син. Аллаһ Тәгалә сине тәүлекнең теләсә кайсы вакытында уята, уятырга тели. Мәсәлән, иртәнге намазга. Аллаһ Тәгаләгә әйттек, "Эй Раббым, мин сиңа әзер, мин сине яратам һәм иртәнге намазга тор." Иң йокының тәмле вакытында, җәйнең җәй көннәрендә, көн Көннәр озын, төннәр кыска вакыт. Кешенең йокысы да туймый. Иртәнге намазга тор. Раббың Аллаһка сәҗдә кыл. Раббың Аллаһ Тәгаләнең сүзен саннап, тор намазга, тәһарәт ал, намаз укы. Хәзергесе вакытта тәравих намазлары укыйбыз. Кайбер кешеләр тәравих намазларын укырга иренәләр. Укыйлар да һәм яталар. Ягъни Аллаһ Тәгаләне яратасың икән, син аның өчен тәмле йокыларыңны бүләргә тиеш, арыганлыгыңны да онытырга тиеш, син шушы мәхәббәт аркасында, Аллаһ Тәгаләне ярату аркасында. Алга таба мисал. Яраткан кешеңнең сүзе белән ризалашасың. Мәсәлән, бер кешене якын күрәсең, син хәтта аның, җәмәгать, хәтта аның бик дөрес сөйләмәгәнлеген белсәң дә, бу моны Аллаһ Тәгаләнең сүзе белән чагыштырып булмый. Хәтта ул дустыңның дөрес сөйләмәгәнлеген белсәң дә, ачуын китермәс өчен башыңа кагып, әйе, әйе дип торасың инде син. Әгәр дә ачуын китерергә теләмисең, чөнки ул җәмәгать синең дустың. Ачуландырудан куркасың. Ә Аллаһы Тәгаләдән дә дөресрәк сөйләүче кеше юк. Кайбер кешеләр анарга каршы килергә батырчылык итәләр. Анда төрле әйберләр әйтәләр инде. Ни өчен процентка кредит алу харам, нишләп дуңгыз ите харам, нишләп исертке аракы эчү харам, ул бит файдалы, ул бит тегеләй, ул бит болай. Зина буенча да ул бит ризалык белән, фәлән тегән, анда әллә нәрсәләр инде бөтен алар үзләренең сүзен өстен куялар инде. Аллаһ Тәгаләнең сүзен калдыралар. Бу нәрсә дигән сүз? Бу мәхәббәт түгел. Бу Аллаһка бу кешенең мәхәббәте юк дигән сүзне аңлата. Аллаһ Тәгаләнең сүзе белән ризалашырга кирәк һәм каршы дәшмәскә кирәк. Шушындый тагын мисал китерәсем килә сезгә. Әгәр дә бер кеше ярата икән дустын, әйтик инде, яшь егет белән кызны. Мәсәлән, бер егет бер кызга өйләнергә теләсә, бу егет тәмәке тарта, мәсәлән. Мин сине яратам да, мин сиңа кияүгә чыгарга әзер, ләкин синең начар гадәтең бар, мәсәлән, син тәмәке тартасың. Тәмәкеңне ташла, дип әгәр әйтсә ул кыз, сез аны үзегез беләсез, әгәр егет бик яратса кызны, өйләнергә теләсә, анарга тәмәкене ташлау бернәрсә дә түгел. Әгәр дә инде ул егет тагын әзрәк аракыны да каба торган булса, көн саен түгел, әз әллә нигә бер мәсәлән, ул ул кыз әйтә: "Син мине яратсаң, аракыңны да, тәмәкеңне дә ташларга тиеш һәм авызыңа да алмыйсың бүтән", дип кисәтү ясый. Егет ике дә уйламый. Сөеклем, мин синең өчен бөтен нәрсәгә әзер, ди. Һәм яман үзенең гадәтләрен бөтенесен ташлый. Нәрсә хакына, җәмәгать? Нәрсә хакына? Монда бу мисалда ике мескен адәм баласы турында сүз бара. Алар берсе хакына, икенчесе нәрсәдәндер баш тартырга, нәрсәдәндер нәрсәдер эшләргә әзерләр. Ләкин мөмин, мөселман булган бәндә, Аллаһка ышанам дигән бәндә, ул исерткеченнән баш тарта алмый. Намазга баса алмый. Намазга вакыт юк ди. Уразага вакыт кирәкми, ураза тотарга теләми. Анарга да аның мең төрле сәбәп. Аның бу җире дә авырта, теге җире дә авырта. Аның тәмәке тартырга да авыртмый, аракы эчәргә дә авыртмый. Мин ачка үләм, мин фәлән, мин тегән. Минем хәлем бетә, минем эшем андый түгел. Ягъни бу нәрсә дигән сүз? Ягъни Аллаһ ризалыгы өчен ул Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтне аның Аллаһ Тәгаләнең үзенә кулланырга теләми. Шуңа күрә җәмәгать кеше бәндә үзенең дусты өчен, яраткан өчен әллә нәрсәләргә дә әзер, ләкин Аллаһ Тәгалә өчен ул әзер түгел. Тәкәбберләнә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, менә бүген Җасия дигән сүрәне укыдык, Коръәннән. Аллаһ Тәгалә әйтә, безнең аятларыбызны ди, Ясмәу аятина сумма юсирру мустакбиран. Безнең аятларыбызны ишетә дә ди, аннары соң ди, киреләнеп ди, үзенекен ди, эшләүне дәвам итә ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтте, үтә, ягъни син яратасың, Аллаһ Тәгаләне яратасың икән, үтә Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын. Аллаһ Тәгалә сиңа, эй, хатын-кыз ди, гаурәтеңне капла ди, яулыгыңны яп ди, хиҗаб фарыз иттем сиңа ди, вәҗиб ди, мин кушканча йөре ди. Ул бит инде Аллаһ Тәгаләне ярата торган булса, ул Җәмәгать ишетте, бетте. Ул аны үтәргә тиеш. Мәдинә шәһәрендә яшәүче хатыннар Мәккә шәһәреннән Мәдинә шәһәренә күчеп киткән хатыннарны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Рахималлаһу нисаил мухаҗират." Мухаҗир, переселенецлар инде, переселенецларның хатыннары хиҗаб турында аят иңгәч, алар юлда барган вакытларында, әле өйләренә дә кайтып җитмәгәннәр. Аларның аркаларында накидкалары була, плащ сыман. Алар шушы аятны ишеткәч, хиҗаб аятын ишеткәч, алар өйләренә кайтып җиткәнне дә көтеп тормыйлар. Шушы япмаларын алалар да, ул зур була инде, аны ерталар да һәм башларына ябалар һәм изүләрен дә каплыйлар. Өйләренә кайтканны да көтеп тормыйлар хәтта, җәмәгать. Бу менә бу мәхәббәт. Менә бу Аллаһка мәхәббәт. Сине тәрбияләп торучы, сиңа ризыгын биреп торучы Аллаһ Тәгаләне яратуыңның билгесе. Сиңа беркем дә кирәкми. Аллаһ Тәгалә синнән риза булса, Аллаһ Тәгалә сине ярата торган булса, сиңа беркемнең дә ризалыгы кирәкми. Син аны үтәргә тиеш. Менә бу җәмәгать мисаллар. Яраткан кешеңнең инде, әлбәттә, менә әгәр дә безнең яраткан язучыбыз булса, ул язучыбыз инде язучыбызның китабын алып укыйбыз. Менә ул җәмәгать Аллаһ Тәгаләне яраткан кешеләр бу китапны гел укыйлар. Бу китапны гел укыйлар, чөнки алар Аллаһ Тәгаләне нәрсә? Аллаһ Тәгаләне яраталар. Шуңа күрә, җәмәгать, менә бу мисаллардан без белдек Аллаһ Тәгаләне ничек иттереп яратырга икәнлекне. Монда китерелгән, бу дәрестә китерелгән мисаллар барысы да кеше белән чагыштырылган. Кеше белән чагыштырыла. Беркемне дә Аллаһ Тәгалә белән чагыштырмыйбыз. Бу дәрестә китерелгән мисаллар аңлау өчен генә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валиллаһил мәсәлул әгълә". Аллаһ Тәгаләгә мисал китергәндә ди, иң бөек мисал ди. Аллаһ Тәгаләгә карата мисал китереп булмый. Аллаһ Тәгаләнең мисалы иң бөек. Ничек инде, җәмәгать, безне бертуктаусыз тәрбияләп, ризыкландырып, иксез-чиксез ризыкларны биреп тора торган Аллаһы Тәгаләне кем беләдер чагыштыра алабыз? Беркем белә дә, җәмәгать, аны чагыштырып булмый. Шуның өчен Аллаһы Тәгаләгә әгәр дә безнең мәхәббәтебез булса, без Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы өчен бөтен нәрсәгә әзер булырга тиешлебез. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да көчле, куәтле иман һәм Аллаһ Тәгаләгә инде тугрылыгыбызны раслап, Аллаһ Тәгаләне яратуыбызның билгесе итеп, аның сүзен тыңлап, аның сүзенә шикләнмәгән хәлебездә, аның сүзен тыңлаганнан соң кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып, яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсә иде, күңелләребезгә шушы Аллаһ Тәгаләгә карата, үзенә карата мәхәббәтне салса иде. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Субханaka Аллаһумма ва бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля ант, настагъфирука ва натубу илейк.